أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه مجمعين. Бәдір соғышы һәм Бәну Қайнуқаға қарата болған соғышлар мұсылмандардың дәрежелерін бик нык күтәреп җибәрәләр. Билгеле, Мәккә мөшрикләре алар мөселманнарга карата нәфрәт белән кайнап торалар. Һәм инде 4 сәбәпне галимнәребез атыйлар, менә шушы яңа сугышка китергән. Яңа сугыш Ухуд тауы янында булган сугыш. Ул инде 625 елның 16 шәвәлендә булган дип әйтәләр. Иң беренче зур сәбәп әлбәттә дини сәбәп. Чөнки Мәккә мөшрикләре алар үзләренең ялган диннәрендә булдылар һәм алар бөтен тырышлыкларын куярга теләделәр Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның диненә, ягъни ул алып килгән яңа дингә нокта куярга теләп. Чөнки алар инде аңламадылар, тәкәбберләнделәр, ислам динен кабул итмәскә тырыштылар һәм инде аларча Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламны үтерү, юк итү, ул аларның инде тормышлары кире элеккечә яңа, ягъни элекке халәтенә кайтар дип уйлап йөрделәр. Икенче зур сәбәп сәяси сәбәп дип әйтәләр. Аннан соң инде иҗтимагый сәбәп. Иҗтимагый сәбәп ул Мәккә мөшрикләренең дәрәҗәләре бик нык төшеп китте. Һәм инде бөтен гарәпләр мөселманнар белән мөшрикләр арасында нәрсә булып тәмамланыр микән дип көтеп тордылар. Һәм шулай ук инде икътисади сәбәпне дә әйтергә кирәк, чөнки Мәккә мөшрикләренең шулай ук сәүдә эшләре дә туктап калды, чөнки аларның бөтен төп йөри торган юллары мөселманнарның контроле астында да иде. Һәм инде мөселманнар теләсә кайсы вакытта караваннарга һөҗүм итәрләр дип куркалар иде. Һәм зур сугышка әзерләнә башладылар. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламнан үч алырга кирәк дип, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламны үтерергә кирәк дип, мөселманнарны тар-мар китергә кирәк дип. Әлбәттә, моның өчен бөтен ысулларны кулландылар. Шуның берсе шагыйрьләр. Шагыйрьләр алар инде шигырьләрне чыгарып кутырта торган булдылар. Ушитмисезме дип, инде үзләренең шушы начар сүзләре белән бөтен кешеләрдә нәфрәтне уята торган булдылар. Һәм инде чынлап та аларның бу эше бик уңышлы булды. Шушыннан соң инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның абыйсы Аббас радиллаһу анһу ибн Абдул-Мутталиб, ул инде яшерен рәвештә ислам динен кабул иткән була. Ул Мәккәдә калган була һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламга җентекләп, нинди күләмдә, күпме, кемнәр бара, нинди аларның кораллары, нинди хайваннары бар дип, бөтен әйберләрне җентекләп язып Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламга хәбәрче җибәрә. Хәбәрче инде ул 3 көн эчендә Мәккә Мәдинә арасын үтеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламга килә һәм инде абыйсы Габбасның хатын тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлламның сахабалары аңа шушы хәбәрне укып бирәләр һәм инде билгеле сугышка әзерләнү дигән шуны карар кабул ителә. Моңа кадәр инде әлбәттә 1 ел үткән булуына карамастан 1 ел буе мөселманнар һәр даим шушы сугышка әзер торалар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның үзенең өен һәр көнне кешеләр, коралланган сахабалар саклый торган булалар. Һәр көнне алар һөҗүмне көтеп торган булалар. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенең сахабаларын җыя һәм алар белән фикерләшә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәллямның үзенең фикере ул мөшрикләргә каршы сугышка чыкмаска ди, бәлки менә шушы Мәдинәдә генә сакланырга дип уйлаган була. Чөнки шушы шәһәрнең тар урамнарында сугышу мөселманнар өчен җайлырак булыр дип уйлый. Шуңа өстәп хатын-кызлар үй түбәләреннән анда ташлар ыргытып торсалар, ярдәм итсәләр дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям инде менә шушы планны кулайрак күрә. Аңа кушыла Абдулла ибн Убай ибн Ас-Салул. Чөнки ул билгеле инде ул ниндидер сугышу ниятеннән түгел, киресенчә сугышмыйча качу мөмкинлеге зур булганы өчен. Инде Хамза Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның абыйсы, ул әйтә, мин ди бер ризыкта капмыйм ди, хәтта ди шушы мөшрикләргә каршы чыгып сугышканчы ди. Башка сахабалар әйтәләр, Бәдер сугышында катнаша алмый калган кешеләр, юк ди, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәллям, без чыгачакбыз ди һәм аңа каршы, шушыларга каршы көрәшәчәкбез ди. Шушыннан соң инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәллям аларның бу фикерләрен кабул итә.
һәм үзенең күбәләрен киергә дип үзенең иптәшләре Абу Бәкр радияллаху анху һәм Гомар радияллаху анхулар белән киреп китә. Бу вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сахабалары Сағд ибн Муаз һәм Усейд ибн Худайр дип әйтәләр. Алар ди шушындагы мансарларга әйттеләр: "Эй, сез ди нишлисез Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә каршы чыгасыз ди. Аны теләмәгән эшкә юнәлдерәсез ди." Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең күбәләрен киеп чыккач, шалмаларын бәйләп чыккач, сахабалар инде киләләр, аңа әйтәләр: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди, әйдә ди, синеңчә булсын ди. Без ди шушында гына, син әйткәнчә генә сугышык чыгып йөрмик ди." Ләкин Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Аллаһ илчесе ди, күбәләрен кигәч, инде беркем дә аны туктата алмас, хәтта дошманнар белән каршы көрәшкәнче ди." Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Ухуд тауы, бу инде Мәдинә кырында гына зур таулар, бит инде Ухуд тауына алып китә. Әледән әле Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сахабалары аңа булган вакыйгаларны, кемнәр килгәнен инде хәбәрләрне җиткереп торалар. Мөшрикләрнең чынлап та Бәдргә караганда да ныклап әзерләнәләр. Анда инде 3000 кеше булган дип әйтәләр. Алар яхшы коралланган булган дип әйтәләр. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә Бәдргә караганда ныграк әзерләнеп чыга, 1000 гаскәр белән чыга. Ләкин инде билгеле сан буенча караганда барыбер мусламаннар 3 тапкыр әзрәк була. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм барып урнаша, арттан һәм инде сул тарафтан калдыра тауны, Ухуд тауларын. Гайнайн дигән тау бар анда, кичкенә генә тау. Анда Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң яхшы укчыларын сайлап ала. Аларны тизә, алар инде 50 кеше була һәм аларның җитәкчесе итеп Абдулла ибн Җубайрны билгели. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә шушы укчыларга: "Сез ди безне сакларга тиешсез үзегезнең укларыгыз белән ди. Берегездә урыныгыздан кымшанмасын да ди. Хәтта безне ди үтерсәләр дә ди. Хәтта ди безнең тәннәребезне кошлар шукый башласа да ди." Yani indi bu bir rivayette şöyle deyip kile, bunun indi mənası biz o'tirilib, yırtqış quşlar kelib şuqiy başlaganda da siz de o'rningizda qoling'iz de. Birər kişi kelib sizga şuşundan, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından jiberilgan kişi kelib, indi sizga bundan ketirga ruxsat deb aytgancha de. Allah elchisi sallallahu aleyhi ve sellem yaxshi etib biza. Bunda tag'in bir aytni aytirga kerak. Abdullah ibn Ubay ibn Salul o'zining indi 300 kishisi bilan chiqqanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilan. Indi iki gaskar ko'rina boshlagach, bir-birsini ko'ra boshlagach, Rusha ibn Ubay 300 kishini olib chiqib ketdi. Siz ol indi imish siltayib, menim aytgan fikrga siz qo'shilmadingiz, nega men de o'zimning boshimni qilichlar ostiga qo'yimsin dedi. 300 kishini dushmanlar ko'rganda olib chiqib ketdi. Bilgili indi aning mana shu butun ishlari dushmanlarning ko'nglini nindidir bir umid borlikqa kelsin uchun musulmonlarni indi sindir uchun shu aybirni ishli. Lekin Alloh elchisi sallallohu alayhi vasallamning durust etib tizuvi, kishilarni durust so'zlar aytuvi ham indi mana shu Abdullah ibn Ubay ibn Salulning shu pishroq amali bir nechta mana shu Alloh elchisi sallallohu alayhi vasallam durust etib idora etganligi uchun bir nechta ta'sir etmaydi. Ham indi ikki askar kelib basa, Qurayshlar indi turlidan turli makrlarin qo'llanib qaraylar, ularni ansarlarga murojaat etadilar. Bizga de sizning bilan so'g'ishuv kerak tugildi, bizga shu o'zimiznikilarni qoldirig'iz deb aytib qaraylar. Lekin endi ansarlar ular butunisi bir butun ekanligini, musulmonlarning bir butun ekanliklarini ko'rsatadilar. Ham endi bir vaqtda da ular Alloh elchisining ham o'zlarining tug'anlarini, ya'ni musulmon qardoshlarini endi qoldirmasliklarini aytadilar. Ham so'g'ish boshladi. Eng birinchi endi birga bir so'g'ishuvlar boshlana, ham endi musulmonlar aqrinab jinga boshlaydi. Ham endi zo'r so'g'ish boshlanib ketdi. Alloh elchisi sallallohu alayhi vasallamning plani bek durust ekanligini endi ko'rsatadi.